Dostlar, TMTV kanalında яңа сезонга мин әзер, димәк, тәмле көрәшнең яңа чыгарылышларын карамыйча калмагыз. Шимбә иртәнге 11-дә тәмле көрәш тапшыруында TMTV каналында бездә кунакта 2 Ризда 2 чәчәк булачак. Татарстанның халык артисты Ризда Тухватуллина һәм аның оппоненты Татарстанның ат кызынган артисты җырчыбыз Ризда Кадирова. Шәп һәм тәмле булачак. Һәр бер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.